bulgan energetika dolqınlardan gibrelemiz bugün dostlar. Rahmet sana Firdevs, şunday bolganın için, şunday moşna ijatın için. Oңышlar sana hamide min yıllar әле senin ijatın kişilerge yaşarga şunday dert süper enerji versin. Her bir jarımның үзенең тарихы бар. Her bir jarımның үзенең тарихы бар. Шуңа мин әйтәм, менә бусы әйбәт тә, бусы ничектер. Менә сандугачлыгына мин ишеткәнем, ул синең бик авыр вакытыңда иҗат ителгән шундый шаян форматтагы җыр дип әйме Фирдәс? Бу бик авыр вакытта язылды. Беләсезме, утырып торам, шундый кәефем юк. Һәм апамның кичкенә малае инде миңа шулай килде дә, мин аңнан кебек елмайдым да, ул миңа тыпыр-тыпыр биеп алды. Бетеп тагын элемәтем, илләллә, лилләллә дип әшәйтләр. Ул бии. Баян алдым да, шу китуды минем. Ничектер менә бик авыр вакытта шушы сандуга җыры туды. Әйе. Аны мин уйламаган инде ул җыр шунхатлы инде бөтен дөньяда, чит илләрдә хәтта теге ял итәргә барган халыкта шушы җырга бии үз урын алды инде. Концерт шикарный. Этот, как там ее? Адреналин, давай! Концерт классный. Получили заряд энергии и бодрости еще на долгое-долгое время. Очень зажигательный парень. Энергетика бешеная, конечно, да. Тимай, ты супер! Минем яраткан тамашачыма бер генә әйбер телим. Күңелегез бер кашында ялгыз булмасын. Бу минеке кебек түгел, гомумән башка ялгызлык булмасын. Күңелегездә гел мәхәббәт яшәсен. Бу дөньяда кешене бары тик мәхәббәт кенә яшәтә. Бу дөньяда кешене мәхәббәт кенә яшәтә. Әгәр дә күңелендә аның мәхәббәт юк икән, демәк, ул терек кеше түгел. Шуңа күрә яратып яшәгез. Гашык булудан курыкмагыз. Илегезне яратыгыз, динегезне яратыгыз, милләтегезне яратыгыз, телегезне яратыгыз, гаиләгезне, әтиәниләрегезне яратыгыз. Яратып яшәгез. Менә шушы һәрбер нечкә генә нәрсәдән дә шулай яратып карыйсыз икән, һәрбер нечкә генә ниндидер бер дөньяның һәрбер нечкәлегенә карап кәефегезне күтәрәсез икән, шатланып яшәйсез икән, демәк син бәхетле кеше. Шуны сезгә телим. Бәхетле булыгыз, барыгызга да. Нәрсә соң ул бәхет җырын гел тыңлагыз. Минем кебек люблю и все. Anlaşıldı var da. Супер var. Hürmetli yaratkan kaderimiz.
Gitti gidi. Фирдус! Фердусик, счастья тебе, процветания, всего самого-самого. Почаще приезжай в Уфу. А теперь сердечки. А я на солнце на кого-то гуляю, улыбайся. Benim adım şiver kızlarım, seksi kızlarım benim. Köpoflarım benim. Oy Allah. Фирдус Симаевтың біз ғайла менен келдік, оның концертына. Бізге бик ұқшай, репертуары бик бай, дәртлі, өзінен позитив энергия бүркілі. Оға келесекте оңыштар тілейбіз. Ол өзінің зор үлішін келесек бұғынға мәдениетті үстерге зор үлішін индірет бейті алам. Ты снимаешь? Пойдем, ты снимаешь? Давай сделаем нож. А ну, форма я съела. Руки поднимаем. Налево, направо и... Темай концертындағы энергетика біле ортақлашып кеттіңіз әлі нәрсе тұясыз, нәрселер сіз бүгін кешіресіз? Энергетикаға мен 12 ел уже Темайға концертына келемін. Календарин бүтінсіне подарить етем. Как сказать? Не үшін 12 ел дәуірінде үйресіз аның концертына алайса? Ең бірінші концертында ТТ Милли премиясында болдым. И потом яраттық, как говорится, Темай, азағайта, ялғыз тұрынан тыңнағыздады. Вот это хит будет, деді. И біз включали ялғыз тұрына. И потом нелерге, ауыларға метем келегіз, Қиғы районына келегіз, Қиғы районына келділер. Бүтін районларға үйріп. Потом сақырды неге, Қозанға.
Косанда да болдым. Покажи всем молодежям, что такое любовь. Апана бір убивала от души. Душарыгер. Abi yerinden mojuk aşağı. Bundan da böyle. Timay ko'rsatgan ko'nikuvlarning birasini esda qoldirdingizmi? Ayya. Endi ko'nikuvlar esda qoldi. Shap kayf. Mana olsa. Mana olsa. To'xta, mana shlay, mana. Mana shlay. Endi? Yo'q endi. Niye? Bugün bola barısında ko'rsatilgan chunki biz Timayning konsertida Bütünüsü mana shlay. Mana shlay bil. Bizning yaratgan Timay. Зажигательный. Молодец. Адреналинni сразу kelib kiruv bilan da сразу osib jiberdi shlay. Это вообще что-то было. Mana energiya shunday berdi. O'zi сөйләп tura menga energiya bergizdi. O'zi energiyani o'zi beradi как-то вот. Не знаю endi. Это словами не высказаться. Вообще классно, супер. А теперь руки поднимай. Сильно. Сильно. Брат, давай. Геннара? Давай. Как? Я засыпаю с вашими песнями и просыпаюсь. А что только песнями, а что почему не со мной? Давай, одеваемся. Давай. Одевайся, eğlenmişsin sen. Kardeş. Eğlenme. Topta güzel kota kurmayı da bırak. Topta сейчас я одену сам. Ой, мамочка! Давай автограф. Давай автограф. Koyarız motorik İsmin neyse? Динара. Аж например, когда зор болгаш куярга да приятно мало. Отца коебилер шыға мына іздеп таба алмайсың. Алла сен көкірек үстірген болалар, елен істірген. Не надо, сенің былай да нормально. Прямо да автограф, наш айтар, прямо да точка. Динара, солнышко, люблю, обожаю. Ты супер, ты просто супер. Ты вообще секси мим. Тимай, Тимбаба! Güz nuruna vergey yanavlar salı Oyuk başka çığlı ergen yalgızı kal
Фирдусик, мен сені яратам. Kimler teşekkür et O vakit bir doldur kılmaman Tuğan dizin bulsa Vakit bir dol koyup girer İnşallah iyi bulsa Vakit bir dolsa o sene Elim bulsa Sine anıldıran yaratkanım Sigen yaran olsa Belki bir dolşun dostlarım bile Gömer kırsam Нәрсәсе ул бәхет дигән? Шундый иштәлекле, тагы да бер яңа хит җырын бүләк итә Фирдус. Бөтен зал инде фонарикларын кабызып, хисәргә бирелеп, бу җырны тыңлады, кабул итте һәм алкышлар барсын да күрсәтеп һәм аңлатып тора. Sizge bakıntı Sizge bakıntı Sizge Bakıntı sizge Nasılsın ondaki Ufak Haydi Күңелдән нинди хисләр ташый икән Фирдусның? Кайф. Кайф. Мин дә әйтәсем килә Фирдус, менә минем үзем дә тамашачы буларак та күзәтергә тырыштым, просто стендаплар да язырга тырыштым, Синең менә шундый драйвовый, кайфовый үзеңә генә хас стилеңә, энергетикаңа синең ниндидер җылылык та өстәлеп киткән. Серьезно? Да. Белмим. Әллә кыз бала барлыкка килү микән гаиләгездә? Әллә яшь барумы бу? Юк, ул теге аска төшү түгел, тагы да син яктылык өстәгәнсең концертыңа һәм шу драйвовый энергетикаңа. Монда концертымда дулкын ясадым. Дулкын ясадым. Күңелем менә әйттем бит әле, бер яга ялый, бер яга шатлана дип. Менә шул бар инде. Менә әни җырына рәхәтләнеп җырладык. Аның ши күпме бийдек. Аннан җүләрләндек. Син тормышта да җүләрләнергә яратам дисең, Шулай ук әйтәсең син, хезмәттәшләрең дә кайбер чакта сиңа әйтә, без сине кайбер чакта аңлап бетәлмибез дип. Син Фирдус үзеңне аңламаган чакларың еш буламы тормышта? Буладыр инде. Без бит инде тере кеше, төрле вакыт. Һәм иҗат кешеләре. Иҗат кешеләре төрле вакыт була. Төрле вакыт була. Үкенгән адымнарың, хаталарың бармы? Бар инде. Үкенгән адымнар була, чөнки эшләгән кеше һәр вакытта да ялгыша. Шуңа күрә иң мөһиме теге переборщить итмәскә кирәк. Вакытында туктарга бит. Вакытында туктарга кирәк. Бардыр инде ошибкалар, ялгышларым да бардыр. Хаталар өстендә менә хаталарыңны аңлап миндер эш алып барасың. Әгәр дә берәрсен үпкәләтсәм, рәнҗесәм, һәр вакытта да килеп гафу үтенәм. Миңа ул авыр түгел, чөнки миңа мәрхәмәтем геләйтә, улым гафу үтенергә оялма, чын ират ул сүгәргә дә тиеш, килеп гафу үтенергә дә белергә тиеш дип шуңа күрә инде. Тәнкыйтьне ничек кабул итәсең, Фирдус? Әйбәт кабул итәм. Характерның кайсы ягына эләгә. Әгәр дә моторына килеп әйтсәләр, теге Фирдус шундыйрак теләгем бар дип. Аннан беләсезме, тәнкыйть дип мин шуны аңладым. Элекке мин тәнкыйтьне тыңлыйдым. Хәзер мин үземне аңлый башладым, мин нәрсә кирәк икән. Димәк, үзең син контрольдә тотасың, нәрсәне эшләүең дөрес, нәрсәне бик дөрес түгел, кайда үзгәртергә, кайда тырышам, шуңа күрә тәнкыйтьсез булмый инде. Әгәр дә минем концертымда тәнкыйть булмаса, ул Темаев концерты булмый бит инде. Ул аннары концерт минем димәк аска чыгып киткән була. Ничек тәнкыйть була инде, монда менә 1080 тамашачы утыра. 1000 резерв итегендәйме? Әлбәттә, карап утырам, кемдер булай карап утыра, кемдер алай төрле эмоциялар, шуңа күрә. Син шул эмоцияларны күреп өлгерәсең. Әлбәттә, мин кешенең эмоциясыннан гына кайф алам. Әгәр дә мин кешенең эмоциясын күрмәсәм, мин кайф алам. Шуңа күрә менә мин бая әни җырына караңгы ясадылар бит. Утны кабызы гүзәл дидем. Минем кырыйында ялап утырдылар хәтта. Миңа шушы эмоция кирәк. Әнинең турында сөйләгән күз яшьләрен күргәч, мин шатландым, Аллага шөкер, әниләрен сагынып, әни турында уйлап, күңелләре йомшарып утыра икән дип, теге илаганнан шатланмадым, менә шушы уйларыннан шатландым.
Чынлап та син менә шундый терапия эшлисең үзеңнең концертларыңда дип әйтәсем килә, уйландырасың, ниндидер бик җитди темаларны җиткерә беләсең, сөенергә дә өйрәтә беләсең, син торып зона комфортыдан бастырып кешеләрне биргә дә мәҗбүр итә аласың, һәм бу синең аллага шөкер килеп тә чыга. Һәм менә тамашачы икегә бүленә. Берсе әйтә, акыра Фирдус, йөрмибез концертына, ә инде күпләре аның инде барабыз, елыйбыз, аның белән акырып җырлыйбыз, бөтен күңелне бушатып һәм тулыланып кайтабыз диләр. Менә шу акырган Фирдус дигәннәргә нәрсә әйтерең син бүген? Әйтмим, кемгә нинди артист эшли, шуңа килсеннәр. Бу битне мәҗбүри түгел, шуңа күрә бу завод ясаган Фирдус түгел. Ничек бар шулай? Шуңа күрә ничек бар шулай инде, кем кабул итә, кем юк. Күп шундый тамашачыларны беләм. Язалар миңа бик күп, баштан ошамый идең. Әй, кызыгышың гына барып карыйм әле, нәрсәсе белән сыңманнарга тамаша чәрим икән дигән сорау белән килә дә, аннары үзе дә шул гипнозга керә инде. Тема гипнозы, хөрмәтле тамашачылар, баш калабыз Уфада. Фирдус, без синең белән төгәл бер ел элек эшләдек, әйме? Һәм анда әле сер итеп кенә алай булай сезнең гаиләгезгә тулуланулар көтеләме, көтелмиме дигән шундый сүзләр ишетеп калган. Инде мин син үзеңнән шәхсән, әмма дә ләкин ишеткәч сезнең гаиләгездә кыз бала туды дигәч, мин менә белмим, Фирдус, нык шатландым, чөнки ике малайдан соң көтелгән кыз бала, ул бит инде аеруча бер вакыйга. Синең күңелеңдә нәрсәләр үзгәрде? Гаиләдә син инде хәзер әти, кыз кешенең әтие булгач. Хәзер мин сезгә бер тарих сөйлим. Әйме, сиңа бер тарих сөйлим. Хәзер синең тәнгә мурашкалар үтәчәк. Мин инде әзер. Минем резидам авырга калды да, безнең дәресен әйткәндә планга кермәгән. Минем бит инде резидам кичке укуда укый, медицинскийда. Шулаймы ни әле? Кичке укуда укый, медицинскийда. Аның планы иде инде укып бетергәч, әзгенә малайлар әзгенә үскәч инде, теге помощниклар булгач, шунда инде планлаштырган шул вакытларга. Монда бит инде хәзер авырга узды да, миннән сорый. Минди план кермәгән, ну, без бит планир итмәгән идек, планга кермәгән иде, нишлибез ди. Хәзер минуга уку кала, план бозыла дип бит инде. Мин әйтәм, тапсаң вакытында әйбәтрәк инде, әгәр дә аборт ясатсаң, үзеңә кара дидем. Хәзер шулайрак, салкынрак кына әйттем дә, бу миңа кич белән яза. Мин иртәгә сөйләштем аборт ясатырга ди. Хәзер мин шулай бәйрәмнән кайттым да, бәйрәм булдымы, концерттан кайттым да бит инде. Карим хатын беренче этажда бур аягында кичкенә малайны кычалап йоклаган, йоклап киткән. Мен бит икенче этажга менеп киттем. Шунда душ кердем да, теге уятмыйча теге тавыш алмасын өчен инде. Шулай торып төш күрәм. Бер кичкенә баланы алып төшәм инде диңгез астына. Булганчык су, һәм шунда калдырам.
Ondan menip gittim de yerdim de bu bal tağım şuluk sıvasından çıkıp gittim de bu bala men şöyle eğlenip tura ülmegen. Men şöyle kışladım da yılı mendim iske. Yılap uyandım. Irten neçe saat neçe bolgandır endi ol. Düştüm de meni körde hatan niştirtigi siskenip gitti. Şöyle tizlendim de yanına. Motorum men şunda çıkırdım. Yılıyım. Ал баланың қызы малай ма екен түшті ошықты біле ма? Бала менә шулай әйләнеп кенә тора. Менә новорожденный бала менә шулай әйләнеп тора. Икәү җыладык та Аллаһ Тәгалә миңа бирде сигнал. Теге Қалдырға керек. калдырга кирәк һәм гомумән аборт ярамый. Аборт ярамый, бу Аллаһ Тәгалә миңа вакытында сигнал бирде. Шушы баланы без кеттек. Һәм хәзер бит инде схваткалар башланды. Минидә резко минем 40 температура менде. 20 түдәндер инде. И киттем дә чыгылдым, тораган алмыйм. Хатын үзе ширли малай бер мәлне тазик алып кысарга тотынды. Шул килеш врачларга алдап ширләми дип алып кирдек роддомга и 1-2 сәгатьтән тапты. Икенче көнне үзем янына кирип, кызның янына кирип, үзем исем куштым. Үзем азан айттым. Менә шушы бала ул, шуңа күрә мин аны кычатлаганда әйтәм, син минем Аллаһ Тәгалә биргән мәтәм тишкә кергән балам дидем. Менә шушы гел миңа кычатлап ишалыйм һәм миңа кычатлап сөям, назлыйм. Субханалла дип кенә йомгак ясыйсы килә бу безнең сөйләшүгә. Дигәндә тамашачылар кул чаба. Менә шушыннан аңна бу кызым миңа ничек якын икән. Битен сөйләп торасы да юк. Монда бүтән сораулар да артык булыр дусларым. Ничек сезгә бүген Фирдус Ямаевның гипнозы тәэсире бармы? Ой, я получила такой кайф огромный, кофеушки поймала. А вообще я впервые на его концерте и на самом деле получила огромный адреналин. А почему решили прийти вот первый раз на его концерт? Кто-то порекомендовал? Нет, я сегодня просто почувствовала, что я хочу какую-то энергию. И вы представляете, залезла, смотрю, один билет только остался. Один. Я думаю, это мой счастливый билет. И я не пожалела. Я воодушевлена и полна любви вообще. Благодарю. Это вообще шикарный концерт. Скажу так, он в меру сумасшедший, в меру бесшабашный, но это классно. Это очень сильный адреналин и энергия. Ялгыз торна җырына минем ничәнче ел инде үсен репертуарыңда тантана итсә дә тукталып китәсем килә, Фирдус. Чөнки кичә генә социаль челтәрләрендә күреп калдым. Син бу җырга үзеңдә әле һаман да нык күңелең белән керәсең. Син аны язылу тарихына да тукталасың. Һәм шулай ук бер интервьюңда, Фирдус, мин ишеттем. Минем ярты күңелем бәхетле, Фирдус, ә ярты күңелем минем ялгыз, Фирдус дип. Менә шушы ялгыз Фирдус һаман ялгызмы? Әллә инде тулыландымы ул? Ничегрәк бу яклап синең хәлләрең? Иҗат кешесе һәр вакытта да төрле дулкында уйный инде. Аны күңеле төрле дулкын белән уйный. Бер дулкында гына уйнамый ул. Иҗат кеше, мин шул нык эмоциональный кеше булганга күрә, бәлкем шулайдыр дип әйтәмдер мин аны. Кай вакытта тик малдан җылыйсы килә, кай вакытта шатланам, юкка барга да. Берәр матур сүз әйтсәләр, күккә менәм, чыгып җырыйм, берәр шунда авыр сүз әйтсәләр инде, күңелем кеше, бит мин теге барыбер нык кешеләр рухлы егет бит инде. Шуңа күрә күңел бары нишкә, шуңа күрә мин аны ул халәтне аңлата алмыйм. Шушы ялгызлыгымы син аңлата алмыйсың инде, димәк.
Әйе. Нишкә күңеллек белән аңлатасың килде шикелле инде синең әле. Бары бер тормыш юлында бит инде югалтулар да күп булды. Менә әтиемне дә югалттым. Теге шуңа күрә инде туганнардан да бик күп туганнарны бары бер гомер иткән туганнар бар бит инде. Күбесе инде хәзер теге безне ташлап китәләр. Алар да искә төшә, балачак да искә төшә. Менә бу әнием дә бит инде зур операциялар кичерде. Үзем дә бит инде 2 тапкыр операция кичердем. Шуңа күрә беләсезме, һәр кешенең тормышында андый хәлләр бар бит инде. Һәм шушы җырларым белән мин тынычланам, тулыланам. Шул җырларым белән уйланам, хыялланам. Шуңа күрә ялгыз торна инде ул, ялгыз торна. Миңа менә сорау бирсәләр, шыгаймы, кайсы җырың синең күңел халәтеңнең күзгесе дип әйме менә, кайсы җырың әлегесе синең күңел халәтеңә туры килә дисәң репертуарыңда, син һаман да шул ялгыз торнаны җавап бирер идең. Күңел халәте әлбәттә ялгыз торна. Аннан менә яздым нәрсәсен ул бәхет әйтегезче. Мин аны уйлаган идем, ул җырны санаулы тамашачы гына кабул итәр дип. Хәтта быел шундый хәл булды, Уфага юбилейга чакырдылар шушы җыр аркасында. Әнисе һәр көнне иртән торып шушы җырны тыңлый икән. Минем юбилеемда берәр җырчыны табыгыз әле, Фирдүснең җырын җырласын әле дип, һәм кызлары инде бүләк ясадылар. Мин килеп чыктым, әнисе нишләргә белмәде. Анда күз яшы ага, анда туганнары торып басып елый башладылар. Менә шуннан да нәрсәсен ул бәхет әйтегезче. Хәзер тагын бер җырым инде минем күңелне актыра торган. Төшләремә керәле бер хәлләремне беләле бер. Синең шул кешең нокташа бит алыста. Сез яңа гына Тимаевны кочакладыгыз, әйме, нәрсәләр тойдыгыз? Ой, такой заряд вообще бодрости, адреналина, вообще заряд вообще на лучшую жизнь. Он мега позитивный, дай бог ему здоровья, чтобы его энергия никогда не иссякала. Пусть он нас всегда так радует и заряжает. Мы его просто любим. Менә син миңа сорау бирдең бит. Нигә синең күңелеңдә яртысы Яртысы ялгыз, Фирдүс, яртысы бәхетле Фирдүс яши. Менә концерт бетте. Күңел ялгыз калды. Менә шушы ялгызлык Менә күңел ялгыз калгач, үзе генә калгач, ул бик моңсу. Менә мин хәзер командама рәхмәт әйтәм дә бит инде. Кайтып китәм гостиницага. Һәм бер үзем уйга батам, уйланам. Шушы эмоцияларны искә төшерәм. Чөнки бүгенге эмоция ул иртәгә булмый. Аңладыңмы син менә? Мин сине аңларга тырышып утырам, Фирдүс. Син әйтәсең, концерттан соң мин ялгыз калам күңелем белән дип әйме. Ә бит инде хәзер ул Фирдүснең күңеле ялгыз булмасын өчен дип син бит инде хәзер тәүлегенә 24 сәгать буена шушы концертында куярга тиеш түгелсең. Бу рәхәт ялгызлыкмы соң? Авыр ялгызлык малайса. Менә әлбәттә 24 сәгать булып булмый, ә менә күңелдә бушлык кала. Менә иң авыры кешедә әгәр дә күңелендә бушлык булса.
Урысча пустота диләр бит инде. Менә хәзер сез күз алдыгызга китерегез. Иртән тордым, күпме анда инде иртән торгач, күпме дөнья мәшәкате башланаймы? Хатын шалтырата балалар, дуслар, фәлән, фәзмәтән, аппаратура җыябыз. Әле берсе шалтырата, әле менә шушы мәшәкать башлана. Кислем аннан бит инде йөрәк китте тамашачыны, уйланасың бит, мең төрлегә керәсең. Ничек булыр микән концерт, әйбәт булыр микән, тамашачы җыелыр микән? Аннары концерт башлангач, баш икегә бүленә. Берсе Драйв Фирдус, берсе монда сорап тора Фирдус. Сен кичкенә булса да, һәрбер тамашачының күзәнәгенә кереп, ул тамашачының кайфын күтәргә тиеш, ул тамашачының син шушы җырларың белән син айкатырга тиеш дип инде. Шушы 4 сәгатькә якын концерт үтә дә, тамашачы белән кычаланышып, матур сүзләр алам да мин. Рәхмәт сүзләре алам, мактау сүзләре алам, фотоларга төшәм. Бір апаң гына күчтәнәш бирде, синең белән генә яшәйм, мин ширлим ди, синең җырларың белән генә яшәйм ди, кеш бирә миңа, дәрт бирә ди. Шундый сүзләр ишетәм мин дә. Бер үзем калгач, менә күңелдә ялгызлык кала. Хәтта мин команда белән хәзер ашарга барсам да барыбер күңел ялгыз барыбер. Менә күңелдә бушлык. Аңладыңмы син мин нәрсәгә әйткәнне? Аңладым мин сине, Фирдус, әмма дә ләкин ул бушлык шулай ук булырга тиештер. Син бит ничектер үзеңә көч тупларга тиешсең, шулай ук йөрәгеңдә, күңелеңдә, тәнеңдә дә көч тупларга тиешсең икенче концертка хәтлек. Юк, ул тынычлык, ул берәйбер. Шушы мощный мин бит эчтән бөтен эмоцияны биргәч, бөтен күңелемне һәрберсенә тараткач, менә минем күңел бушлык кала. Тынычлык ул башка иде. Бары тик бер генә тәүлеккә бит синең бит инде менә Уфада гына ничә көн концертың. Хәзер һәрбер концерттан концертка син шулай ялгыз Фирдус булып яшәйсеңме? Ул аны берәйбер дә эшләп булмый. Син моның белән шулай 12 ел иҗаттасың, 12 ел буена шул көрәшәсең шушы ялгызлык хисләре белән. Мин шушы ялгызлыкта уйга батам, җырлар язам. Мин үз дөньямда Фирдус икенче. Сиңа кайсы Фирдус ныграк ошый күңелеңә алайса? Икесе ике төрле. Менә мин яратам мондый вакытта кайтам гаиләмә. Хатынымны кочаклыйм, үбәм мин аны. Балаларымны кочаклыйм. Хәтта мин менә алар җырлап киткән булсалар, кырыйларына утырып, сытыкланам, күземнән яшьләр чыга, мин аларны үбәм, кочаклыйм. Әгәр дә инде иламам булсалар, алар мине кочаклап алалар, минем елыйсыларым килә, менә ничектер без гаиләдә менә әгәр дә мине каршы алганда, мине алар гел шатлыклы күз яшьләре белән каршы алалар. Сагынып, сөенеп. Хәзер менә мин әлбәттә мин Резида маршал тратам. Ул беренче сорауы, матур ничек үтте концерт? Синең хәлең ничек? Шушы җылы сүзләр минем шушы ялгызлыкны майлый. Шуңа күрә монда бу ялгызлыкта, бу бушлыкта мин бер дустың сүзен дә кертмим, бер кешенең сүзе дә керми. Бары тик гаиләнең сүзе генә керә. Димәк, гаиләң генә синең шушы ялгыз халәтеңне шак кына җиңеләйтеп җибәрә. Менә мин кайтам гаиләмә, яшалтыратам видео аркылы, мин үзем сөйләшәм, үзем уйлыйм. Һәм үзем Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Раббым бер Аллам. Сиңа зур рәхмәт шушы гаиләмне биргәнең өчен. Шушы бәхеттән генә аермадым. Кеше теләкләр, кеше сүзләр әлбәттә шулай булсын. Шул менә синең соравыңа мин инде концерт үткә җавап бирәм. Фирдус, алай да менә үз-үзеңә бикләнеп, хәтта ки гаиләне дә, якыннарын да күрәсе дә, ишетәсе дә килмәгән чакларың күп буламы? Мин гаиләне юк, мин гаиләне бер кайчан да читләштергәнем юк, гаилә. Гаилә минем өчен ул йөрәк даруы, күңел даруы, юк, гаилә. Мин эштәге проблеманы гаиләгә бер кайчан да бутагам юк. Эштәге проблема ул эштә кала. Монда ут җанмыймы, ана бая уттар замый кайта башлады нәрсә. Миңа ул пуштяк ул. Юк, гаилә минем өчен ул юк инде. Мин Резиданың бер җылы сүзен ишетсәм дә, все минем бөтен бүген арылган мәшәкать онытыла да китә. Шуңа күрә күрәлми торган көннәр була. Минем әгәр дә мин бик нык арсам, мин гаиләмне түгел, гомумән кешедән туям инде.
Tek kişiden toyam. Olay da men tuyam dep aytolmaym. Agarda endi albatta dostlar tuganlar bir sorov bilan chiqsalar, albatta men sitda qolmayman. Men ol sorovni sishmishcha to'xtamayman. Dostlar туганнар дисеңдә, бүгенге көндә туганнарың белән мөнәсәбәтләр яхшымы, аралашасызмы, ярдәм итешәсезме бер-берегезгә? Сым бер туганын кеш менә тавыш операторы. У бит инде 9-нчы класста минем белән бер туган апам белән әлхәмдүлилләһ шөкер Аллаһка шөкер. Инде проблемалар булса да без бергә племянницаның әле никахын уздырдык. Инде анда акча сораулары булса мәсәлән там апам мине әйтәм ялма дип инде нашвайтер бер-беребезне поддержать итәбез. Әне кешкә менә йөрсаларга максимально булышам, шуңа күрә Аллаһ шөкер мин туганнарым белән. Әлбәттә бөтен туганнарга булышы булмый, бәлки миңа үпкәләүчеләр дә бардыр. Шуңа күрә инде гафу итсеннәр. Ә булай кемнәр белән бик якын аралашам, мин алар белән аралашам инде. Дусларым белән дә шулай. Минем дусларым күп түгел. Минем яңа дусларым юк. Шул ук дусларым белән аралашам. Драйв, энергия, дәрт, дарман, күз яшьләре, уйланулар, эчтәлекле җырлар, Jamai'ның супер энергиялы концерты шушы дулкынларда тамам, дусларым. Сертификат тапшыру туган телеканалы мин тапшырган авторы Роза Хәйруллина сезгә көчле, менә мондый шәп энергия теләп, бер атага сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.